кайнату серләренә өйрәтәм. Аның өчен безгә карлыган, шикәр кымы һәм кайнап торган су кирәк булыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң беренче эшебезне карлыганнан башлыйбыз. Менә карлыганны юып әзерләп куйдым. Һәм инде без аңа кайнап торган суны салабыз. 30-га кадәр саныйбыз. Менә мин инде санап тормадым. Менә шулай бер 30-га кадәр санарга кирәк. Карлыганны алабыз. Кайнап торган суны түгәбез. Һәм шул кайнар карлыганны шул савытка салабыз. Менә шулай. Шуңа 1 килограмм шикәр кымы истибез. Миксер белән изәбез. Менә инде аның кайнар суга салып торганнан соң шикәр кымыда эреп бетә. Менә инде мин карлыганнарын калдырдым, бөтенесен аның изеп бетермәдем. Шундый кечкенә генә контейнерларга тутырып, суыткычка куябыз. Ул шундый катып китми, желе хәленә керә ул. Шундый менә ясап карагыз әле. Онытмагыз, иң мөһиме суыткычта сакларга кирәк. Шундый кечкенә генә контейнерларга тутырып, суыткычка куябыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, карлыганнан тәмле генә кайнатма әзерләдек. Ул инде варенье дип әйтәбез. Кыш көнендә суыткычтан алып, тәмләп шәйләр эчәргә Ходай насыйп итсен.